Ukrainada Donetsk өлкәсенең Славянский шәһәр шурасы бинасын Русия әлемнәре куелган десант БТРлары чолгап алды. Аңа кадәр Краматорскида Русия яклы активистлар Украинаның 6 БТРын туктаткан иде. Ул хәрби машиналар шәһәргә илнең көнчыгышында террорга каршы чара кысаларында җибәрелде. Кырымдагы яшел кешеләргә бик нык ошаган хәрби киемдәге һәм яхшы коралланган кешеләр җитәкчелегендә сепаратистлар Украина хәрби машиналары төркемен кулга төшерде һәм коралсызландырды. Украина саклану министрлыгы техниканың сепаратистлар кулына төшүен таныса да, хәрбиләрнең алар ягына күчкәнлеген кире кага. Русиянең Кострома шәһәрендә лесби, гей, бисексуал һәм трансгендер хокукларына каршы протест чарасы узды. Бу көнне шәһәрдә гей парад оештыру планлаштырылган иде. Әмма аның урынына Кремль яклы төркем протест чарасы уздырды. Шәһәр хакимияте гей парад уздыруны кинәт кенә тыйды. Петербургда килешү нигезендә үзләренә тиешле торакларны көтүчеләр төркеме ачлык чарасын яңартты. Протест чарасында 240лап гаилә вәкилләре катнаша. Алар инде 10 ел чамасы элек фатир өчен акчаны түләп куйган булган. Әмма акча алган ширкәтләр фатирлар төзелешен тәмамламыйча бүлүләрен игълан иткән. Күптән түгел шәһәр хакимиятләре төзелешне тәмамлау өчен вакыт чиге билгеләүдән баш тартты. Могу вас поэксплуатировать. Вот оттуда водичку и вот сюда. Пакистанның Хибер Пахтунхва вилаяты хакимияте ярлы гаиләләрдәге 20 мең балага бушлай кием салым һәм аяк киемнәре тарату программын башлады. Програмның беренче өлеше Пешаварда уза. Хакимият вәкиле чараның вилаяттәге башка урыннарда да узачагын әйтте. Пакистанда кул эшләренә багышланган 4 көнлек фестиваль күргәзмә ачылды. Бу чарада илнең барлык төбәкләреннән, шул исәптән Асаба җирләреннән килгән сәнгатькәрләр дә катнаша.